Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез? Бүгенге программада шәхси очрашу. Әлмәт районы башлыгы хәрби операция зонасыннан кыска вакытлы ялган кайткан хәрбиләр белән күреште. Үлемгә китергән маневр. Әлмәт районында котышкыч юл транспорт фаҗигасы булды. Углерод изен киметеп буламы? Бу сорауга җавапны Лениногорскиның 8-нче сыйныф укучылары эзләп тапкан. Әлмәт районы башлыгы мобилизацияләнгәннәр белән очрашты. Хәрби хезмәткәрләр корал, азык-төлек һәм башка кирәк яраклар белән тәэмин ителеш турында сөйләделәр. Тимур Нугуманов ярдәм итәргә вәгъдә иткән шәхси мәсьәләләр дә каралды. 1 июньдән һәлак булган хәрбиләрнең гаиләләренә ярдәм итү өчен махсус фонд эшли башлады. Тулырак Тимур Туманов сюжетында. Когда едем, стараемся понять, что нужно конкретно. Очрашу темаларының берсе гуманитар ярдәм булды. Шәһәр халкы предприятияләре һәм хакимияте хәрбиләргә шәхси гигиена әйберләрен, киемнәр, дарулар һәм алгы сызыкта кирәкле барлык әйберләрне җыюны һәм җибәрүне дәвам итә. Әмма тапшыру схемасы һәм эштәлеге узган елның уртасында ук яңадан каралды. Мәсәлән, Әлмәт районы җитәкчелеге һәм спонсор компаниялар адреслы посылкалар урынына бүлекчәләрне тәэмин итәргә карар кылдылар. Они очень много кабелей бросят. Вот прямо там километрами кабелей. Привезли 5 километров, мало, надо еще 10 километров, 10 тысяч метров. Гуманитар ярдәм һәм адреслы посылкаларның вакытында килүен хәрбиләр үзләре дә билгеләп үтә. Әлегә гуманитар өлешкә килгәндә иң зур ихтыяҗ гигиена чаралары һәм җылыту приборлары. Техника буенча элемтә чаралары һәм оптика. Шулай ук көн тәртибендә тагын бер мөһим мәсьәлә каралды. Хәрби хәрәкәтләрендә катнашучының таныклыгын алу. Станковый счет. Вот это основной условие, потому что некоторые начали напрямую отправлять. То есть он служит в полку где-то, сюда приезжает, заявление пишет, отправляет. Казань все возвращает, потому что он должен быть не военнослужащим, а военнослужащий в запасе. Кайткан солдатлар өчен психологик ярдәм үзәге эшли, а мобилизацияләнгәннәрнең яки контракт буенча хезмәт итүчеләрнең гаиләләре ярдәм сорап үзебезнекеләрне ташламыйбыз штабына яисә ватанны саклаучылар фондына мөрәҗәгать итә ала. Әлмәт районында 7 юл транспорт хәлакәте булды. Сишәмбе көнне Казан-Оренбург юлында Кузай тирәсендә 2 автомобиль бәрелеше. Автоинспекторларның беренчел мәгълүматлары буенча 23 яшьлек Mercedes-Benz автомобиле йөртүчесе Казан юнәлешендә хәрәкәт иткәндә каршы як полосага чыгып, УАЗ автомобиле белән очраша. Нәтиҗәдә 2 автомобиль дә янган. 59 яшьлек УАЗ йөртүчесе һәм 47 яшьлек пассажиры урында ук вафат була. Шитил машинасы шоферы хастаханәгә озатыла. Дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәтендә катнашучыларның барысында юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә һәм юлларда аеруча игътибарлы булырга чакыра. Шулай ук автоинспекторлар йөртүчеләргә транспортны кышка әзерләргә кирәклеген искәртә. Лениногорскиның 8-нче сыйныф укучылары үзләренең углерод изләрен исәпләп чыгарганнар. Бөтен Россия киләчәк образы проектының кураторлары моны берничә юнәлештә эшләргә тәкъдим иттеләр. Спорт, эшкуарлык, программалаштыру, волонтерлык һәм башкалар. Республиканың көньяк көнчыгышында 2нче тапкыр гамәлгә ашырыла торган эко-программа укучыларны җаваплы куллану һәм киләчәк турында уйланырга җәлеп итә. Балалар тикшеренү этапларын зур кызыксыну белән үттеләр. Инструкциялар укыдылар, сорауларга җавап бирделәр һәм виртуаль ярдәмче белән киңәшләштеләр. Узган елда оештыручылар балаларга гади укучы тормышыннан алынган 10 очрак буенча исап-хисап ясарга тәкъдим итсәләр, быел концепциясе үзгәрде. Школьники рассчитывают углеродный след в 4 разных жизненных ситуациях в своих темах. Это получается расчет углеродного следа по поездке, расчет использования одноразовых и многоразовых тар, расчет энергопотребления, а также углеродная нейтральность. Они рассчитывают, сколько нужно будет посадить деревьев для компенсации углеродного следа, который они рассчитают в ходе мероприятия. Чемоданнарда махсус модельләштерелгән кейслар, аларда экспериментлар үткәрү өчен кирәкле барлык әйберләр һәм биремнәр белән карточкалар бар. Эко-бизәкләр, USB фонарь, фитнес-резинка. Бу тартмаларда яшеренгән әйберләрнең әле тулы исемлеге түгел. Хисап ясаганда укучылар углерод изенең нәрсә икәнен аңлый башладылар. Нәтиҗәләр ясарга һәм табигатькә китерелгән зыянны киметү өчен нәрсә эшләргә кирәклеге турында уйланырга өйрәнделәр.
Нам давали карточки, мы решали задачи, после нас проверяли и давали пароли, чтобы мы переходили к следующим задачам. Я считаю, что в жизни это мне поможет тем, что я буду как бы экономнее, лучше выбирать, экологичнее, чище, пользоваться продуктом, пользоваться вещами. Тикшерүүнү Татарстанның түрлі пишмакларында фән укытучылары катнашында уза. Нефтчилер укудан соң һәр районда экология һәм циркуляр икътисад темалары тирәсендә кызыксынулар буенча берләшмәләр барлыкка килер дип өметләнәләр. Балалардан углерод изен киметү мәсьәләләренә багышланган тәкъдимнәр һәм проектлар көтәләр. Төзүчеләр проспектында граффитилар юк ителәчәк, алар урнашкан җир асты юлы реконструкцияләнә. Сүз Ленин төзүчеләр киселешендә җир асты корылмасы турында бара. Аңа инде күптән зарланалар. Әлмәт халкы кичүнең куркыныч булуын күп тапкырлар социаль челтәрләрдә күрсәткән. Бүгенге көндә нинди эшләр башкарылуы турында Елена Бауэр сюжетында. Әлмәтлеләр bir ел элек җир асты юлына социаль челтәрләрдә зарлана башлаганнар иде. 11 айдан соң да халык кичүнең торышыннан канәгать түгел. Бу ират якын тирәдә тора һәм еш төзүчеләр проспектының җир асты юлы аша үтәргә мәҗбүр. Здесь, конечно, некрасиво все, мрачно все выглядит, все, как бы это все сломано, плитка. Люди здесь руки ломают. Да, и здесь водой заливают. Башка имгәнүләр булмасын өчен район башлыгы Тимур Нагуманов буйрыгы буенча ремонт эшләре башланды инде. Төзелеш идарәсе башлыгы Илшат Насыйбуллин кичүнең ике ягыннан төшү урыннары үзгәртеләчәген әйтте. Брусчатка салу буенча төзелеш эшләре башкарылган. Баскычны тәртипкә китерергә һәм яктырту системасын яңартырга планлаштыралар. Иске Суркин мәдәният йортында Анатолий Ильдуков истәлегенә мемориаль такта ачылды. Узган елның октябрендә мобилизацияләнгән сержант Ильдуков 2022 елның февралендә махсус хәрби операция зонасында һәлак булды. Хезмәттәшләре, туганнары һәм авылдашлары батырлык ордены иясе истәлеген мәңгеләштерергә карар итәләр. Хезмәттәшләре, туганнары һәм авылдашлары Анатолий Ильдуковны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Сердцем я почувствовала, что, наверное, заберут, потому что буквально в ноябре у них были сборы в Ульяновске, и у меня сердце почувствовало сразу, что, думаю, наверное, заберут. Анатолийны узган елның 1 октябрендә мобилизацияләгәннәр. Ул сержант дәрәҗәсе һәм бүлек командиры вазифасын ала һәм ярты ел дәвамында иң куркыныч бүлекчәләрнең берсендә алгы сызыкта разведкада була. Анатолий Ильдуковны искә алырга бергә хезмәт иткән иптәшләре дә килделәр. Случилось то, что нас там разделили по отделениям, но мы все равно так общались, связь была. И как-то в одно время получилось так, что пришла такая нехорошая новость позвонили. Анатолий Ильдуков быел 10 февральдә һәлак була. Ул полкташлары һәм аны белгән һәркемнең хәтерендә җаваплы, игелекле һәм ярдәмчел кеше булып калачак. Героизм останется в наших сердцах. Мы будем всегда его помнить и будем гордиться его подвигом. Мемориаль планшетны ясау өчен 1 ай вакыт киткән, килешүдән алып урнаштыруга кадәр. Туганнарының инициативасын авылдашлары һәм Анатолийның хезмәттәшләре хуплый. Ушел от нас Анатолий Геннадьевич Ильдуков при исполнении своего служебного долга. То, что оборвалась жизнь на взлете такого замечательного, хорошего человека, он был действительно очень хорошим человеком, очень хорошим работником. Анатолийның 2 улы һәм хатыны калды. Хәзер Ольга Ильдукова башкаларга авырлыкларны җиңәргә ярдәм итә. Ул Ватанны саклаучылар фонды координаторы. В городе до окончания СВО никаких мемориальных стендов, досок и так далее мы пока делать не будем, так как мы будем ждать окончания, чтобы потом увековечить память всех тех героев, кто погиб там. Поэтому было принято решение увековечить память в селе, в деревне Старая Суркина. Шара мемориалга чәчәкләр салу белән тәмамланды. Яңа уку елы башлану белән Кызыл Яр авылы мәктәбендә милли көрәш буенча секция яңадан эшли башлады. Бүген бу Баулы районында балалар арасында билбау көрәше нигезләрен өйрәнүче бердән-бер авыл. Шундый дәресләрнең берсендә безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Башкача 4 минут җигрәбез.
легким бегом. Көрәш буенча һәр дәресенең мәҗбүри этабы әзерлек. Аңа 7-10 минут бирелә. Әлеге вакыт эчендә мускуллар җылына. Бу спортчыларга беренче чиратта җәрәхәтләрдән сакланырга ярдәм итә. Җылынудан соң егетләр көрәш алымнарын өйрәнәләр. Көрәш секциясында 3 төркемдә 30-дан артык егет шөгыльләнә. Алар барысы да төрле дәрәҗәдәге ярышларда катнашалар һәм яхшы нәтиҗәләр күрсәтәләр. Авыл балалары арасында милли көрәшне үстерүдә физкультура укытучысы һәм көрәшче Илдар Фатыйховның хезмәте бәяләп бетергесез. Мы нечем было заниматься, вот он пришел, он прям с охотой с нами тренируется, сам подсказывает, уроки из жизни нам преподает. Балалар буш вакытларын юк барга әрәм итеп, урамда нашар эшләр дип әйтгәндә эшләп бирмиләр, ә тренировкада. Бу беренчедән аларның физик тәрбиясен ныгыта, икенчедән шушы көрәштә осталыкларын, үзләрен кайдадыр күрсәтергә мөмкинлек бирә. Һәм киләчәктә күбесе өчен инде, мәсәлән, алар уже 9-нчы класстан китүчеләр киләчәккә үзенең кайсы берсе көрәш белән бәйли. Тренерның девизы балаларны көрәш алымнарын аңлы рәвештә һәм куркынычсыз үзләштерергә өйрәтү. Шөгыльләнер өчен аларның барлык шартлары да бар. Ремонтланган спорт залы, мат, манекеннар, форма да бирелә. Егетләр көрәш киләмендә шактый вакыт үткәрәләр һәм бу бик яхшы ди тренер. Спорт характерны формалаштыра һәм аларны дисциплинага өйрәтә. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.